Мондай кеңешмәнең мөсимдә узуы беренче генә түгел, чөнки җирлегебездә эшләп килүче көчле инвесторларның җир эшкәртү техникасы җитештерүче Агромастер компаниясының булуы да мондай зур чаралар үткәрергә мөмкинлек бирә. Семинарның төп сәбәбе безнең бу көндәге алып ситуация, әзерлек, районнар чигиттереп киләсе ел өчен семинар әзерләргә, киләсе ел уңышы өчен дөрес иттереп җир эшкәртеп әзерләп куярга. Кеңешмәгә килүчеләрне Октябрь авылы янындагы басуда Агромастер җитештерү компаниясында эшләнүче һәм Август компаниясының җир эшкәртү техникалары һәм трактор комбайннар күргәзмәсе каршы алды. Все хозяйства, которые хозяйственные семеноводства обеспечат тебя, никакой регистрации не будет. Это у нас время, товарищи дорогие, с вами, потому что Москва, я чувствую, реально и быстро. Кеңешмәдә катнашучылар көзге чәчү үзенчәлекләре, быелгы елда кулланырга тәкъдим ителүче сортлар, орлык һәм туфракны әзерләү алымнары, көзге культураларны тукландыру һәм туфракның уңдырышлылыгын күтәрү, мелиорация программасы кебек актуаль мәсьәләләр буенча чыгышлар тыңладылар. Бөтен җирдә әйтәр, что корылык инде ул әкренләп безгә таба менә безнең климат шулай үзгәреп бара. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәгаләнең яңгыр гына сорап түгел, үзебезнең булган технологияларны да әзрәк үзгәртмәкче булмый, чөнки менә теге авыр хәлдә калмасын өчен үзең өчен кирәк инде. Технологиялар үзгәрде, ашлама бирүләр үзгәрде, җирне тирәнрәк эшкәртү, каядыр эшкәртү ниләр алар барсы да дымны сакларга, дымны җыярга мөмкинлек бирә торган технологиялар. Игенчеләребез тагын бер җаваплылашырга аяк бастылар. Бүгенге табигать шартларында күп көч куеп үстерелгән игеннәрне югалтуларсыз җыеп алу һәм киләсе ел уңышына ныклы нигез салу. Хәерле сәгатьтә булсын. Фәридә Гаентинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.